Әни мәрхүм әйтәдер е, бәла дигән аяк астында ди. Менә шул хак сүзләр ул. Без беркайчан да зу күп сөйләп тормыйлар, кыска гына шул әйтәләр инде. Бәла дигән аяк астында, сакланырга кирәк. Ник алар менә шул оныта кеше. Кемдер кайтта ачу килә, кайчандыр нигә төшерәсез, нигә төшерәсез ди. Минемчә, нәтиҗәсендә бер кемдер, мәсәлән, ул котырып йөргән кеше, аны туганнары күрсәтәләр дә, менә син котырып әйдәп барасың, юлда абайла, игътибарлы йөр дип, кеше бәлки ана үгет-нәсыйхәт бирер, хатта уйланып куер кеше. Әнә, берсен алып киттеләр, кычкыра-кычкыра ниткән, икенчесе хатта инде аңсыз мәллә хатта, икәве дә мотоциклда әнә шлемлар, нәрсә файдасы бар аның? Во-вторых, этот, ее, как она бежала, так и положили. Парня переворачивать начали. Укол салганнар янага. Менә кемдәдер эмпатия диләр. Алар инде мин дә Мәскәүдән эмпатия бар, тетрәнеп киттем хатта. Тетрәнеп киттем әйтәм. Кеше уйламый менә. Ул машинада әллә кем булалар. Әле кредитка алып котыралар, имеш, әллә кем бул, баедым дип, нәрсә дип, машина ул электән килгән, борын заманнан килгән, элек күлеге булган кеше, әллә кем ул байлар. Әле Тайны Парижа кино караган идек, шунда хатта урамда бер кешене таптады да, анарга бер инде нәрсә кошелек дип әйтәләр, акча белән ташлады да китте дә калды. Менә кайсы вакытта. Монда вакытыннан ничә еллар элек шунда, мәсәлән, бер җитәкче бар иде, шунын туганы да тукталышта хатта ике егет, ике кыз торган, шунда бәреп киткән хатта. Андый машинада кеше әңгәмәләшеп бара, хатта ул кемдер, мәсәлән, игътибарлы, әйе, әйе дип тора, ә үзе юлны караган була. Ә кемдер игътибарсыз, ул ни шундый була хатта. Юк, һәр кайсысы менә машина, машинаң бармы, машинаң бармы? Менә, әнә, тагы бер дурагы котырып, әллә кем булып. Вот. Мин моны аерым төшермәдем. Тегендә туктатып аерым төшерергә буладыр, мин әйтәм, әйтерләр бу хайпует, хайпует дип. Инде кемдер һәр кайсы төрле фикердә. Безне, мәсәлән, күрше мескен мин Чувашиягә берәүнең танышның юбилеена барып кайткан идем. Кызын кияүгә биргән, 2 көн кунак булып кайттык. Шуннан кайтсам, 2 чәчәк ята безнең теге майданчылык площадка инде лестничный дип. Шунда баскыч майданчыгы дип атаса була инде. Шунда нәрсә булган дисәм, шул күрше икән ул. Урамда теге картлар көне чагында шунда анасына Башкортстанга барам дип йөгереп йөргән. Урамда чыкса, анда теге пешеход дип, шунда хатта юлдан үтеп баргандымы? Шуннан чапкан, теге местный дорога дип атыйлар. Шуннан ака 120-ме, 130-мы, 130 куып килгән хатта ди шул. Шул бу 30 метрга бичара очкан хатта ди, шунасы ботинкасы да очкан ди. Кеше әйтә, әгәр дә инде ботинкасы очса ди, ул бетте инде, ул бетте инде хатта шулай ди.